Хайырлы иртә. Турдан тура эфирда Татарстан дәүләт телевидениесенең татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрәбез. Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студиядә Гөлназ Ибраһимова бүгенге чыгарылышта. Быел Татарстан Конституциясенә 30 ел тула. Документ Югары Совет сессиясендә кабул ителгәннән соң республика үсеше өчен нинди мөмкинлекләр ачылды? Казанда җылылык сезоны якынлаша. Кисәк суытып җибәрсә, җылылык вакытыннан алда бирелерме? Гомумән торак йортлар, бигрәк тә социаль объектлар ни хәлдә? Яшел Үзән районының Айдар авылына багышланган китап басылып чыкты. Яңа китапны тәкъдир итү чарасыннан безнең махсус репортаж. Быел Татарстан Конституциясенә 30 ел тула. Документ Югары Совет сессиясендә кабул ителгәннән соң республика үсеше өчен яңа мөмкинлекләр ачылды. Шушы көннәрдә Татарстан Конституциясенә 30 ел тулы үзеңне тикшерү дип исемләнгән конкурс старт алды. Һәр татарстанлы сайтка кереп тест сорауларына җавап бирә ала. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Әлеге хроника кадрлары парламент диварларында озын-зак килештерү процедураларыннан соң халык депутатларының күпчелек тавышы белән кабул ителгән 30 ел элек булган вакыйгаларны кабат искә төшерәм. Еллар узган саен төп документ белән яшь буын, мәктәп укучылары да кызыксына, сыйныф сәгатьләре, викториналар һәм парламент дәресләре уза. Хәзер һәр кеше үзен республика конституциясе нормаларын белүгә онлайн тест ярдәмендә тикшерә алачак. Значение Конституции для каждого татарстанца, поскольку она закрепляет основные права и свободы, устройство республики, систему и порядок формирования органов государственной власти. Шакир Яхудин зур стажлы депутат һәм юрист. Ул республиканың хәзерге конституциясын эшләүчеләрнең берседә. Тест биремнәрен төзүдә ул да катнашты. Профильле комитет башлыгы әлегә үз хокукларыңны һәм бурычларыңны белү берәүгә дә комачауламады дип саный. Конституции по разного рода оценкам большое количество граждан России не знают Конституции, не читали и не знают даже, как это ни странно, своих прав основных и обязанностей. Сораулар гади түгел, ләкин җавапларны һәркем белергә тиеш. Татарстанның төп вәкаләтләре, конституцион төзелеш нигезләре, төп норматив документлар һәм дәүләт хакимияте төзелеше. Үзеңне тикшерү өчен сайтта теркәлергә һәм тест сорауларына 10 минут эчендә җавап бирергә кирәк. Бу бер генә тапкыр эшләнергә мөмкин. Җавапларның дөрестлеге турындагы мәгълүмат һәм сертификат шәхси электрон почтага җибәреләчәк. Бу эш 1 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Оештыручылар иң күп балл җыйган катнашучыларны билгеләп үтәргә дә җыена. Шулпан Әмири, Дмитрий Второв, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Парламентарийларның җәйге каникуллары тәмамланды. Узган атна депутатлар шәнлеге нинди вакыйгалар белән истә калды. Парламент хәбәрләре белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп вакыйгасы Көнчыгыш икътисади форумы. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Владивостокта булды. Форум безнең республика өчен бик күп карарлар һәм килешүләр китерде. Аның беренче нәтиҗәләре безнең парламентарийлар тарафыннан ничек бәяләнде? Татарстан өчен иң куәтле проектның берсе Елга вокзалы зонасында гамәлгә аша. Яңарыш дулкыны шулай башланды. Башкалабыз Казан белән Саклык банк арасындагы килешүгә кул куйганнан соң инвестор проектка ярты триллион сум акча салды. Әлеге акчага яр буен төзекләндерәләр, торак комплексы һәм порт төзелә. Елга транспортының эшке төзелеше үрнәген Рөстәм Миңнеханов монда Владивостокта карады. Бер ел эчендә порт аша 5 миллион тонна йөк, 150 меңнән артык автомобиль уза. Башта аларны бергә җыялар, аннары кирәкле урыннарга озаталар. Логистика таләбе шундый. Бу тармактагы иң зур компания вәкилләре белән перспективалар турында сөйләшенде. Июль айында алар Казанда булып киткән иде. Сөйләшүләр эчтәлекле дәвам итте. Порттан Татарстанга Азия Тын океан илләреннән товарлар белән беренче контейнер поездына старт бирелде. Сегодня мы делаем это очень серьезный и нужный шаг для того, чтобы экономика нашей республики, Республика Татарстан, один из развитых промышленных центров нашей страны, она будет стабильно работать.
Элек барлык йөкләр дә Мәскәү аша үтә иде. Хәзер 11 тәүлеклек туры юл. Ерак көнчыгыш диңгез пароходчылыгы тәэмин итү географиясын киңәйтергә булыша. Директорлар советы рәисе Александр Северилов белән Рөстәм Миңнеханов форумда очрашты. Ул Татарстан өчен бик уңышлы булды. 60 илдән һәм Россиянең үзеннән вәкилләр катнашында 90ннан артык чара узды. Яңа инвестициялар эзләү, килешүләр төзү өчен уникаль мәйданчык. Татарстан Иркутск өлкәсе белән хезмәттәшлекне киңәйтә. Химик препаратлар, медицина җиһазлары, йөк машиналары өчен запчастлар китерү өлешендә 2025 елга кадәр юл картасы төзелгән. Хакасия белән дә республика хезмәттәшлек итә. Алар белән хезмәттәшлек килешүе дә бар. Форум географик шикләр булмаган бердәм мәйданчык. Хәзер Татарстанлыларны Камчатка краенда да көтәләр. И пополнению бюджетов регионов, малых городов с богатой историей, сельских территорий. Так, по оценкам, туризм напрямую влияет на развитие более 50 других смежных отраслей, создает рабочие места, хорошие перспективы для малого и среднего бизнеса. Ерак көнчыгыштагы сөйләшү йомгакларын Дәүләт Советы депутатлары югары бәяләде. Анда төзелгән килешүләр, билгеләнгән проектлар республика икътисадын киләчәктә үстерүгә этәргеч бирергә тиеш. Узган атна сәяси һәм иҗтимагый тормыш вакыйгаларына бай булды. Фәрит Мөхәммәтшин Казахстанның Россия Федерациясендәге гадәттән тыш илчесе белән очрашты. Халыкара мөселман киносы фестивале ачылышында катнашты. Моннан тыш парламент рәисе 21 гасыр лидеры фестивале финалистларын республика җитәкчелеге исеменнән котлады һәм танылган татар шагыйре һәм парламентарий Роберт Миңнуллинга мемориаль такта ачты. Балаларга багышланган, өлкәннәргә багышланган, бүгенгесенә, киләчәгенә багышланган. Күбесе җырга әйләнделәр. Аның сүзенә язылган җырларга күп милләтле республикада тәрҗемә ителде күп кенә телләргә. Роберт кайда гына бармаса да, мин аның белән еш һәм күп халык белән очрашырга туры килде. Кайнап торган аудиторияларга кирип, чыгыш ясап, ул ипләп кенә сүзен башлап, бик хөрмәт итеп аудиторияны, менә шулай иттереп, андыйга бик әзер кеше иде. Ул чынлап та аксөяк, затлы кеше, югары сәнгати зауыклы кеше. Ул аның иҗатында да чагылды, үзенең тормыш рәвешендә дә, фикерләрендә дә, аралашуда да. Андый кешеләр сирәк, кабатланмас шәхесләр алар. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Хәзер башка темаларга күчәбез. Казанда җылылык чорына әзерлек тәмамланып килә. Кайбер объектлар инде җылытыла да башлады. Кисәк суытып җибәрсә, торак йортлар җылылыкны кабул итәрлекме? Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Все сделали для того, чтобы было тепло, когда дадут отопление. Урамда салкынча булса да, өйдә температура 26 дәрәҗә, чөнки 88 яшьлек әби җылыткыч кабыза, якыннарының җылы карашы да ярдәм итә. Чтобы тебе, наверное, холодно, вот теплее будет тебе так вот. Спасибо. Анна Чистякованың өендә җылылык биргәнче килә торган кием, яулык, җылы япма, свитер һәм йоныйык башлар. Көзге чор иң мәкерлесе, өлкән яшьтә бик тиз салкын тидергә мөмкин. Мама, вот пожилой человек, ей холодно. Так, температура 18 градусов, берем, подогреваем немножечко. До 22-23. Нормально, хорошо. С обогревателем хорошо, да. Нормально. Да. Җәйдән көзгә кергән чордагы салкыннарда җылыткычлар һәркем өчен төп ярдәмче. Ну, в одну комнату, где вот дети спят, ставим электрический обогреватель. Казанда җылылык бирү сезоны опрессовка эшләре тамамлангач башлана. Хәзер эш һәр районда бетеп килә диярлек. Теплосетевое хозяйство Кировского, Московского, авиастроительного и Новосавинского районов готово к подключению. Киров, Мәскәү, авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары җылылык бирергә әзер. Вахитов, Идел буе Совет районнары җылыту сезонын 14 сентябрьдән соң башлый ала. 13 сәламәтлек саклау учреждениесенә вакытыннан алда җылылык бирелде. Исемлек буенча чиратта балалар бакчалары һәм социаль учреждениеләр. Шул исәптән Горький шоссесын реконструкцияләү аркасында газсыз калган Киров районы йортлары да. Җылылык җибәрү чорында кайнар линия телефоннары эшли. Мөрәҗәгатьне ачык Казан системасы аша калдырырга да мөмкин. Мөршидә Җихан, Айнур Вәли Әхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
Мәктәп оқучылары көндізгі ош тәмен тикшірі. Тәмлеме, юқмы, ғымумен мәктәп білән бәйлі фикірлерін Роспотребнадзор білгішлері күті. Мұның үшін махсус қойнар линия ішли. Ата-аналар білән оралашуның мұндай формасы популяр. Өткен ел мәктәп товарлары сифаты бойынша қойнар линияға 1000 ярымнан артық кіші мөрәҗәгать иткән. Еш қана ата-ана мәктәп киемнәрен кибеткә кайтару кагыйдәләре һәм портфель характеристикалары белән кызыксынган. Урта Идел буенда танылган дин эшлеклесе, галим, мәгърифәтче Нургали Хәсәновның тууына 170 ел уңаеннан Буада зур конференция оештырылды. Киләсе язмабыз әнә шул хакта. Нургали Хәсәнов тумышы белән Тәтеш өязе Мурзина авылыннан 1886 елдан алып вафатына кадәр аның тормышы Буа мәдрәсәсе белән бәйле. Ул 30 еллап мәчет белән җитәкчелек итә. Буа егете Рәшид Амишев Нургали Хәсәнов язмышы белән студент чагыннан кызыксына башлый. Аның турында 15 еллап туплаган материалын китап итеп бастырып чыгара. Бу бик күркәм зур зыялы шәхес, революция кадәр Мәрҗани, Галимҗан Баруди, Риза Фәхретдиннәр дәрәҗәсендәге шундый вафат шәхес инде. Бүгенге көндә ул кешене таныту эшләре бара. Бүген югары дәрәҗәле җитәкчеләр, галимнәр, суфичылык осталары белән дә, гади һәм бай кешеләр белән дә хезмәттәшлек итә белгән дин эшлеклесе турында спектакльдә чыгарыла. Конференция кысаларында аның эскизы да бәян ителде. Пьесаның авторы танылган журналист Искәндәр Сиражи. Моно спектакль чыгару идеясын Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин биргән. Ул Төркия солтанында яшәгән, Төркиянең иң зур ордены Госманлы орденын алгандай, шундый аннан кайткачанга ди шулай Николай икенчедә орден таккан ди, монда ди Россия орденын да таккан ди. Әлеге Нургали Хәсәновның тууына 170 ел уңайыннан уздырылган конференцияда Камил хәзрәт Самигуллин үзе дә катнашты. Аның турында кызыклы мәгълүматлар бирде. Беренче белемне ул безнең хәзерге вакытта Зәңгәр мәчеттә урнашкан мәчеттә ала, шунда Зәңгәр мәчетендә аның элекеге исеме 4-ти соборный иде һәм аның янәше Халидия дигән мәдрәсәдә укый. Белем ала, шуннан соң Бухарага барып, кайтып, монда укыта. Үзебезнең җирлектән чыккан галимнәрнең дин эшлеклеләренең тормышын өйрәнү идеясын алга сөрүче, аларның истәлеген мәңгеләштерүдә, яшьләргә танытуда башлап йөрүчеләрнең берсе Татарстанның халык артисты, Буа театры җитәкчесе Раил Садриев мондый конференцияны быел 2нче тапкыр оештыра. Халыкта иманны арттырасы килә, иманны рухи дөньясын байтасы килә халыкның. Бу көнне тагын бер танылган дин эшлеклесе Юнус хәзрәт Әхмәров каберенә дә зират кылдылар. Ләлә Зайнуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Яңалыклар чыгарылышында даими сәхифәләрнең берсе матбугат күзәтүе җәй айларында тукталып торган иде. Бүгеннән Татарстанның гаммәви чараларына күзәтү ясауны дәвам иттерәбез. Сүзне сәхифә авторы журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Мәшәкатьле кызу һәм коры җәйдән соң матбугат күзәтүебезне дәвам итәбез. Татарстанда басылучы газета-журналлардагы кулакны тыргыза торган язмалар белән танышу безне дөньядан артта калмаска ярдәм итәр. Шәһри Казан газетасының калын саны мәгариф өлкәсендә быел нинди үзгәрешләр бар дигән сорау белән башланып киткән. Елдан-ел иреле-ваклы үзгәрешләргә дучар булып торган мәгариф өлкәсе чыннан да сугыш кырын хәтерләтә. Андагы яңалыкларны аңлап һәм белеп бетерә торган гына түгел. Бу уку елында мәсәлән мәктәпләрдәге уку атнасы гимн башкарып флаг күтәрү белән башлана. Хәзер укучылар ашыгыч рәвештә Россия һәм Татарстан гимннары сүзләрен ятлау белән мәшгуль. Аннары үткәндә калып онытыла язган тәрбия сәгатьләрен яңартырга дигән боерык килгән истән. Тәрбия эшен тиешле дәрәҗәдә җиткерү өчен мәктәп директорларының махсус киңәшчеләре дә булдырылган. Бу киңәшчеләрне директорның тәрбия буенча урынбасарлар белән бутамагыз. Соңгылары гомер вакый булды. Ә менә киңәшчеләр шуңа стәләде уйларга кирәк. Шуңа стәп пароходларны да, очкышларны да үзебезгә эшләргә калганнан соң инженерлар җитмәгәнлеге ачыклангач, мәктәпләрдә яңа уку елында инженерлык класслары, авиа һәм судтылар төзү профиле һәм башка сыйныфлар булырга киләчәк икән. Түзгән укытучыларга һәм укучыларга Аллаһ ярдәм бирсен. Камал театры быел яңа сезонын вакытыннан алда 9 сентябрьдә башлап җибәрде.
Караучысы барында күрсәтергә кирәк дигән театр директоры. Быел театр яратучыларына яңа премьералар Ринат Тажетдинов, Равил Шәрәфиев, Зөлфирә Зарипова, Фирая Акбарова, Гөлсем Исангулова, Фәнис Җиһанша, Миләүшә Шәйхетдинова һәм Минвәли Габдуллин кебек танылган артистларның юбилей кичәләре көтелә. Ватаным Татарстан газетасы укучылары күңеленә шым салырга булган. Беренче биттән башлап Татарстанга коронавирусның яңа дулкыны килүе турындагы язма урнаштырылган. Инде хәзер халыкны мондый хәбәр белән куркыту авыррак булса да, үзәккә үткән зәхмәттән саклану өчен бу язманы укып чыгу зыян итмәстер. Украинада хәлләр белән якыннан танышып барырга күнеккән укучыларда газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәхрахмановның «Корал ярышы» язмасы кызыксыну ятмый калмастыр. Актаныш районындагы 78 йортлы авылның ничек итеп яшәргә тырышып ятуы, башларына төшкән авырлыкларны ничек кичерүләре турындагы язма авыл тормышына битараф булмаганнар өчен атап язылган. Моннан тыш газетада татарны яклаучы күренекле рус галиме, язучы, тәрҗемәче Лев Гумилев турында һәм Татарстан язучылар берлегенең Чаллы бүлеге рәисе Тукай бүлеге лауреаты Хакил Сафин белән тәфсилле әңгәмәләр дә урын алган. Кыскасы, бәрәңгесе алынып беткәннәргә тымызык көзге көннәрдә рәхәтләнеп укырлык язмалар җитәрлек татар матбугатында. Тормышка карата булган кызыксынуыбыз, дәртебез алга таба сүнмәсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исерлектә күрешик. Яшел Үзән районының Күгеш авылы җирлеге халкы әле ел башында гына өр-яңа мәдәният йортлы булды. Инде менә тагын бер сөенеч, Айдар авылына багышланган өр-яңа китап басылып чыкты. Аны тәкъдир итү чарасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Hürmetli Ayдар авылы халкы, сез бүген иң бәхетле мизгелләрне кичерәсез. Жанга газиз авылыңа багышланган китапны кулга алу ул һәркем өчен дә дулкынландыргыч, бәхетле мизгелләр. Бердәм Айдар халкы өчен дә нәкъ шулай. 2018 елда эшкә керешәләр, нәтиҗә озак көттерми. Күрәсең, хәерле сәгатьтә башланган яңа китапка хәер фатиха бирер чакта җитте. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Авыл тарихын барлау турында беренче сүз чыккач, соңга калмадыкмы соң дип икеләнүчләр дә була. Фәния Әхмәтҗанова икеләнергә урын калдырмый. Күмәк көч күл күчерә дип тәвәккәлли, өстәвенә китап белән бергә яңа мәдәният йортын салдыру өчен дә җан ата. Ул шундый үз өчен генә түгел, үзебезнең авыл халкы өчен дә. Беренчедән шушы клуб өчен, җаны тәне белән җиргәне өчен аңар мең рәхмәт. Халкыбызны, авыл яшьләрен клублы итте ул. Менә хәзергесе көндә шушы авылыбызның тарихы өчен җанып йөреп, шушы китапны чыгару өчен безнең өчен дә, авылдашларыбыз өчен дә, барыбыз өчен дә бүләк дип уйлыйм. Бүләк булырлык китап язарга күптән алынасым килеп йөргән иде дә, җае вакыты юклыкка сылтап кичектерелә килде. Ниһаять, авылдашларым, сезнең ярдәм белән китап басылып чыкты. Зур рәхмәт дип башлады үз чыгышын Фәния Әхмәтҗанова. Бу минем өчен бик зур вакыйга дип әйтеме булды китап язу өчен, ки мин шушында туып яшәп бик күп нәрсәне белмәгәнмен икән. Төшләремдә дә күрдем хәтта. Бу кемнәр икән, бу нинди нигез булды икән дип хәтта кешеләрдән сорап та йөрдем. Хәтта без ул нигездә дә кем яшәгәнен дә ачыкладык. Менә хәтта шундый сәер хәлләрдә булды. Юраганга юш килә ул. Бигрәк тә ярдәмчел, хәтере нык авыл халкы барында. Үземнең әнкәем сөйләгән буенча, кой сыйыптан инде кешеләр яшәгәнне, алар нәрсә белән шөгыльләгәнне турында язып җибәрдем инде. Нурия апа кебек язып җибәргәннәрне җыеп эшкәртеп торуны эшче төркем башкара. Берсе хәбәрләшә, икенчесе фотолар туплый, өченчесе корректор була. Кыскасы, бары да үз өлешен кертә. Китапны язганнан соң да тикшерергә миңа 2 кабат бирде. Китапны укып бетердеңме дигән сорау бирә. Фәния, мин укыям, менә укыйм да җырлыйм. Җырлагачтан компьютерда укып булмый бит китапны. Сүзләрне күреп булмый. Узак караксыз китаплар укып, тикшереп, хуҗалыклар турында, кешеләр турында бик күп төзәтеп. Айдар авылы тарихына багышланган китапның фәнни консультанты Фаяз Хуҗин тарихи фактларга бәяләмә бирә, дөрестлеген тикшерә. Мен аны беренчеләрдән булып укыдым, рецензент буларак инде. Шул тикле беренчедән шаккаттым. Теле матур, бик күп чыганаклар кулланылган. Монда архивлардан алынган материалларда, шәҗәрәләрдә, бигрәк тә авыл халкының үзенең сөйләгәннәре. Һәм тагын бер нәрсә.
китапның үзәгендә халык. Менә шушы Айдар авылы халкы. Монда колхозда, Бекватан сугышында бераз читтәрәк калган. Алар да бар әлбәттә. Әмма халыкның үзе. Тарихчылар дәүләт тарихын язса, Фәния Әхмәтҗанова кебек авыл тарихын өйрәнүчеләр исә милләт тарихын кеше язмышлары аша яза. Biz bu kitapta arxivdan alınğan takımlara qaraganda kübrek xalq istəklerindən faydalandıq. Çünki onun səbəbi də var. Arxivdan alınğan takımlar elə biz şiratın kütüb yatarğan mümkün əminə bizim qızğanış ülkənəşdəki avuldaşlarımız indi avuldaşlarımız bilən birən xoşlaşa barabız. Şonsa sevinçli biz bu kitabını avul xalqı bilən birgələyib yazdıq. Бергәләп язучыларга Бакырчыдан Рәйханә Зәйнуллина да кушыла. Айдар авылы белән бәйле истәлекләрен Җирле Яшел Үзән газетасында бастыра. Әлеге басманың баш мөхәррире дә Айдар халкының шатлыгын уртаклашырга кайткан иде. Бик зур рәхмәт Фәния апага. Үзегезгә рәхмәт котлыйбыз, сезнең шуның хәтле дәрәҗәле зур тарих китабы барлыкка килде. Бәйрәмдә Дәүләт Советы депутаты Хафиз Миргалимовның катнашуы очраклы түгел. Яңа китапның авторы белән алар бергә укыган. Кунак буш кул белән кайтмаган, эшче төркемгә медальләр өләште. Ходай Тәгалә кешегә талантны бирсә, күп кырлы бирә икән. Китапны тәкъдим итү барышында Фәния Әхмәтҗанованың авылдашларына тагын бер бүләк әзерләгәне ачыкланды. Тәслимә Низами Айдар авылына багышлап җыр язган. Аны беренче тапкыр Айгөл Мустафина башкарды. Кем син Айдар бабам китабының бер бүлеге язмышы Айдар авылы белән бәйле күренекле шәхесләргә багышланган. Алар арасында яңа җыр сүзләренә кертелгән Сара Садыйкова белән Газиз Айдарский да бар. Фәния Әхмәтҗанова сүзләренә язылган тагын бер җыр яңгырады ул көнне. Үзешчән композитор, автор башкаручы Тәслимә Низами минем сүзләргә шырт-мырт көй язмаска куша Фәния дип көлдереп тә алды. Җырлады, күп сөйләшмәде. Җыр-моңга, шигъри сүзгә бай булды ул көнне китап бәйрәме. Мең бәләдән коткара торган рәхмәт сүзе дә еш кабатланды. Казанда дәүләт эшен кайгыртып йөреп кайталмый калган иганәчеләр Фәннур Зияддинов, Госман Низаметдиновларга да халык гөрләтеп кул чапты. Бәлки ишетерләр дип ихластан. Ул китап безнең өчен бик әйбәт булды. Фәния Кәбир кызы шуның өчен тырышып йөрде, аны чыгарды, эшләде. Җанын бирде аның өчен. Менә бүген шуның бәйрәме. Аны китапны чыгаруда беренче Гусман, Мәскут улы Гусман оештырды. Ул финанс ягыннан бик каты булышты. Тарихи китаплар язу өчен киң мәгълүматлы булу кирәк. Гарәп имлясында, латин графикасында, борынгы рус язуында белергә өйрәнергә кирәк. Дөрес, буларны белмәгән килеш өстән генә авылларда исән калган әби-бабайлар истәлегенә таянып та язып була. Алары да кирәк. Әмма алар тарихи фактларның, документларның аслын тирәнрәк аңлау өчен бизәк булырга тиеш. Берсен-берсе тулыландырып, әдәби, йөгерек тел белән дә язылса, менә шул чиракта бу китаплар укучыларның өстәл китабына әйләнергә мөмкин ди Рәшид Сабиров. Фәния Әхмәтҗанова Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Бик матур гына китап иҗат иткән. Менә карагыз әле бу китапның калынлыгын. Кем син Айдар бабам дигән китап бу. Моңа күпме көч кергән, күпме моңа хезмәт куелган. Сәләтле журналист ул Фәния Әхмәтҗанова. Ул язган әйберләрне гел укыйсы килеп тора. Тарихи авыл булып калачак. Бу балалар күңелендә дә, олылар күңелендә дә. Без артистлар да бу авылны бик яраттык. Искиткеч матур, йортлар төзек, гомумән табигаты матур Айдар авылының. Матур табигатлы Айдар авылы тарихы 1700 еллардан башлана. Хәзерге Кайбыш районындагы Хуҗа Хәсән авылына нигез салучыларның Күгәй исемле улы була. Күгеш, Ислам, Айдар Күгәйнең уллары дип языла тарихи чыганакларда. Менә кем икән ул Айдар баба? Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.